أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد قال الله تعالى في الكتاب الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما إن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور البدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد барша махлукаттарны юктан бар итеп нигматлап ва тәрбияләп торган мәгбуд бил хак булган Раббыбыз Аллага көңел төрләребездән чыккан һәм сәләребез булса иде рәхмәт ишин җибәрелмиш ахыргы пәйгамбәребезгә Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә аның салават шәрифләре ирешеп торса иде аның әхле бәйтенә аның сахабеләренә ридваналлаһи алейхим Аллаһ тәаләнең ризалыгы булса иде һәм барша мөэмин мусламан кардәшләребезгә Аллаһ тәаләнең китабы артыннан һәм пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең сөннәте артыннан ияргән барша мөэмин мусламан кардәшләремә Аллаһ тәаләнең сәламләре булса иде гысланып һәм тәхәрәтләнеп Олық болған жұмға намазының фарызын өтем деп келген мұмин мұсылман қардаштарыма Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Дұрыслікті бүгін жұмға күні һәм пейғамбәріміз алейхи саляту ва салам айткен ең ұлы болған күн ол да болса жұмға күні ол біздің бейрәміміз. Ләкин енді шулайық бір тарихи вақиға болған 1922 жылда шулайық 21 май күнінде біздің бабаларымыз Идел буе Болгар дәүләтендә ислам кабул итү көне бүген. Шуңа күрә инде менә бу 1922 елдан бирле безнең бабаларыбыз сәбәбеле буенча Аллаһ Тәаләнең рәхмәте белән Аллаһ Тәгалә безнең дәүләтебезгә һәм инде безнең халыкка ислам динен күңдергән һәм инде алхамдулилла менә бу ислам диненең ғырып-ғәрәтләрен, ислам динен ялыларын сақлап, өзіміздің келешек буындарға, балаларға, анықларға жеткізерге, хәрбірімізге Аллах Тәғәлә насип етсін. Рамазан айы гірләп узды, ифтарлар, таравихлар, садақалар, зәкәтләр, изгіліклер, күштәнәшләр, бүләкләр, ғайетләр, бүтін мәшетләр өзінше тырышлық көрсәтті, халыққа, динге, халықны динге жәләп итер ішін, Индер ішін бик көп тырышлық көрсәтті. Ифтарлар ұйыштырды, мұқтажларға фитра садақаларынан үлеш шығарды. Ғайет ұзды бір атна ілік. Бүгін Шәуәл айы шулай бит. Ғайет бітуі білән мұқтажлар да бітәм екен. Ғариб ғұрабалар тірілді ме? Йыртсызлар йыртлы болды ме? Жауап белгілі. Мұқтажлар бір қайда да кетмей, Әмінә мұсылмандар ярдәмі күннән күн кеми бара. Мәшітләр таравих сүннәт намазы боларақ бик күп халық жиыды тулдылар мәшітләребіз. Бүгінгі күндә намазларға, түнгі намазларға, нәк шулық түнгі намазлар, ләкин жиді күн қарасақ, жиді күн ілік. Мәшітләр жұмғаға күнге тулған көбік тулы иді. Бүгінгі күнгә түнгі намазларға келсәк бір сафта кешкәк жиыла. Нәрсә булдысың безнең өмәтебез белән? Нишләп һәр ел сайын мәчетләр бушый? Пәйгамбәрбез алейхи сәләмнең бик мәшһүр булган хадисе, пәйгамбәрбез әйткән, әгәр Рамазан айында розасын тотып, яхшылыкка кеше, мөселман кешесе үзгәрмәсә, ул бийек хәсрәткә ия була дип әйткән пәйгамбәрбез. Арабызда хәтта бар шундый кардәшләребез Рамазан айында намаз укый башлыйлар, әмма Рамазан бетуу белән намазны ташлап олы гынахларга кайталар. Аллаһ Тәгалә Куръанда Бакара сүрәсендә 2-8 аятында булай дип әйтә: "Аузу биллаһи минә шайтанир раҗим. Я айюхәлләдина аману удхулу фи силмати каффа ва ла таттабигу хутуати шайтан иннаху лакум адувум мубин". И мөэминнәр, һәммәгез хаклык юлына кирегез.
Динне тулысынча үтәгіз, шайтан юлына аяқ басмағыз, ул сізге ашық дұшман. Динге кірген вақытта Рамазан айындағына иман әхілі бұлырға тиеш түгіл біз. Рамазан айында иманы біз бұлырға, хәмінді башқа айларда имансыз бұлырға тиеш түгіл біз. Әгер дәке динне өзі бізге ислам етіп сайладығы екен, біз ғумымен ел бұйын дәуірінде де тұрышлық көрсәтірге тиеш біз. Башқа аятта Аллах Субханаһу ва Тағала Хиджр деген сүреде Аллах Тағала былай деп айта: "Ва'буд раббака хатта ятакал яқин". Раббыңа ғибадат қыл хатта яқин келгенше қадар, өлім келгенше қадар деп айта. Айша радиаллаһу анһадан риwayat ителә, пайғамбарыбыз алейхи саляту ва салам айткан: "Иң яратқан ғәмәлләр Аллаһ хузурында кичкене булса да дәвамлы". Не қызғаны шейтан бит, мәшитлер бик көп тұрышлық көрсетті, хам Аллах Субханаһу ва Тағала сауапларын аларға яссын. Чөнки бик көп кешеләр ифтар мәжлисләренә, бик көп кешеләр мұхтажлар файда көрді менә бу ифтарлардан. Ләкин Рамазан битте, хам мәшитләрдән шул ук мұхтаж кешеләргә ярдәм тими башлады, ярдәм килми башлады. Без кисә телефондары без белән һәрберебез кулланабыз, шулай бит. Бүтене без аны көненә бер тапкыр, тәүлеккә бер тапкыр куеп, аңа инде бераз заряд бирәбез, шулай бит, аның белән кулланыр өчен безгә гел заряд кирәк. Һәм инде Рамазан ул безнең мәктәп, Рамазан ул безнең күңелләребезне, күңелләребезне заряд бирә торган бер ай. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тагала да әйтә: "Ураза сезне сезгә нәрсә өчен бирелгән бергәндән лагаллакум таттакун". Шәп, бәлки сезнең тақвалыгыгыз артыр. Сез бираз заряд алырсыз деп әйтә Аллаһ Субханаһу ва Тагала. Һәм кешеләр төрле булган кебек, безнең телефоннарыбыз да төрле аерылып тора. Кемнеңдер бу заряды 2 сәгатькә җитә, кемнеңдер ярты көнгә җитә, кемнеңдер 1 көнгә, кемнеңдер 1 тәүлек, кемнеңдер нык булган заряды ел дәврендә башка айларга да җитә. Һәм инде без шул мусульманнардан булып, иншааллах, не бу Рамазан мәктәбендә алган дәресләрне дә ай дәврендә түгел, ел дәврендә башка Рамазанга кадәр кулланыйк. Һәм инде мохтаҗларыбызга, кардәшләребезгә, дин кардәшләребезгә ярдәм кулларын сузудан туктамыйк. Баракаллаһу лина ва лана фил Куръанил азим ва нафа'ана бил аятил ва зикрил хаким. Астагъфируллаһа ли ва лакум ва лисаир джамаатил муслимин ал хадирин аджмагъин. Иннаху ла фуррахим аджаваду ал карим ас-самиъул алим.